Aha, менә яшелчә бүлеге. Карыйм әле, нәрсәләр кирәк әле миңа? Яшел суган. Борыч. Кыяр, помидор. Кишер. Sarımsak. Buldum. Hazır. Zilek yemiş gerek. Хәдичә виноград ярата. Карасын алыргамы, яшелме? Икесен дә алам. Әни сары груши ярата. Әти әфлисон. Барыбызга да карбыз. Şey yanına limon, üzüm, kara yemiş. Buldu. Hazır it бүлеге кирәк. Әнә тегендә. Дуңгыз ите кирәкми? Хәдичә ит ашамый. Әни тавык ите ярата. Әти дә мин сыер ите яратабыз. Да бозау ите дә бар. Нәрсә алырга? Исәнмесез? Әйтегез әле, плауга кайсы ит яхшырак? Барысы да яхшы, тәмле. Шулай да бозау ите йомшаграк. Алайса миңа тавык һәм бозау ите бирегез. Менә тавык. Бозау ите күпме кирәк? Бу кисәк кечкенә түгелме? Яхшы кисәк. Үлчәгез, рәхмәт. Булды. Тавыкны кыздырам, бозау итеннән плау пешерәм. Бер дистә йомырка, бер пачка чәй, бер шешәсе якмай, бер пакет сөт, 1 кило деге, 2 литр сок. Яхшы. Бер нәрсәне дә онытмадым кебек. Вакыт бар әле. Кассага түләргә һәм тизрәк өйгә кайтырга кирәк.